хикәя Төскәй дигән кыз турында. Төскәй бик хисчән кыз. Шуңа күрә ул гел елый. Моңсу булса да елый. Сөенсә дә елый. Борчылса да елый. Яңа яшьләр ясалсын өчен аның махсус тиз безләре бар. Искәләреннән котылыр өчен махсус торбалар, яшь нокталары бар. Шул кадәр күп елаганга көн эчендә 284-тән 4 грамм күз яше җыела. Елына 132 литр яшь ага. Гомумән, әгәр игътибар белән карасагыз, Төскәйнең гел елаганын күрәсез. Төскәй даими рәвештә бүлеп чыгара торган базаль яшьләре 3 катламлы нечкә тышлык ясый. Алар Төскәйне каплап тора торган пычрак чүптән саклый. Төскәйнең нәкъ каршында барысында беркетеп торган лайлалы тышча урнашкан. Аның өстендә Төскәйне юешләп тора торган су катламы бар. Ул аңа куркыныч тудырган бактерияләрне куа һәм аның тәнен мөгез катламы җәрәхәтләрдән саклый. Һәм ниһаять липид катламы, майлы нечкә катлам. Ул өслекне шома итеп саклый һәм Төскәйгә күрергә мөмкинлек бирә. Башка катламнарны парга әйләнүдән саклый. Гадәттә Төскәй базаль яшьләренең көн дәвамында ничек тырышып эшләгәнен сизми дә кала. Аның бөтен мәгънәсе дә шунда. Әмма бер көнне Төскәй Суганкай белән танышты. Суганкай шундый чибәр иде. Ялтырап торган шимәхә пинжәге аңа шуның кадәр килешә иде, ә хуш буйсы шундый тәмле иде. Һәм менә Төскәй Суганкайны кунакка чакырды. Ләкин Суганкай курткасын салам дигәндә генә куркыныч бер хәл килеп чыкты. Суганкай курткасын салганда химик реакция башланды. Курткага тәмле ис биргән сульфоксид бик тиз арада сульфон кислотасына әйләнә. Ә ул озын исле сасы матдәгә әверелә. С-оксид триопенилдигиды була ул. Бүленгән газ Төскәйне яндыра һәм ул чыдар хәле калмыйча үкереп елый башлый. Рефлекс яшьләре базальникеннән аерыла, ә бит Төскәй шундыйларга гына өйрәнгән иде. Рефлекс яшьләре зыянлы матдәләрне яки кисәкчеләрне юып төшерү өчен кирәк. Алар күбәйтеп бүлеп чыгарыла һәм аларның су катламына антитенчекләр күбрәк, алар микроорганизмнар керү мөмкинлеген булдырмый. Төскәй белән Суганкайның кәефләре төште әлбәттә. Алар бергә була алмаячакларын аңладылар. Чөнки Суганкай курткасын салган саен Төскәй һәр вакыт елап җибәрәчәк. Шуңа күрә алар аерылышырга булды. Суганкай китү белән Төскәй елаудан туктый һәм шунда ук яңадан елый башлый. Ләкин бу еланың яшьләре рефлексныкы түгел. Булар эмоциональ күз яшьләре. Кешеләр бик моңсу булса да, яки бик бәхетле булсалар, үзләре белән идарә итми башлар кебек. Бу исә куркыныч. Эмоциональ яшьләр бүленүнең максаты бер. Алар тиз генә кәефне тәртипләргә, башка физик реакцияләрне, әйтик ишайган пульсны һәм әкренәйгән сулыш алу нормага салырга тиеш. Ләкин галимнәр әле һаман да теге яки бу яшьнең ни өчен үзеннән-үзе файдалы булуын аңлата алмый. Алар социаль механизмда симпатия билгесе дә буйсынуны күрсәтү чарасы да була ала. Ләкин кайбер тикшерүләр эмоциональ күз яшьләрендә бик күп күләмдә стресс гормоннарын әйтик, эндорфин сыйфатында арттыруны баса ала торган актыгы белән энкефалинның булуын күрсәтте. Бу очракта эмоциональ яшьләр төсле катлауны тынычландырып кына калмый, алар башкаларга да аның халәте турында хәбәр итә. Синең сәламәтлегеңне саклый торган 3 төрле күз яшьләре булганда, бар да шәп булачак. Менә күрерсең. Гыйлем проекты өчен Фирүзә Шәйхуллина укыды. Татарстан радиосында яздырылды. Гыйлем 2016.